Фән Геройлар территориясе конкурсында җиңүчеләр университетларга юл алды. Конкурс мәктәп укучыларының яшьләрнең фән өлкәсендә кызыксынуларын үстерүгә юнәлдерелгән. Анда катнашучыларга приз итеп илнең алдынгы югары уку йортларына юлламалар бирелде. Иннополис университетында да стажировка үтүчеләр бар. Ташбака исемле робот игътибар үзәгендә. Менә бу җайланма бик тә кирәкле. Ул су астындагы коммуникацияләрнең торышын күзәтергә мөмкинлек бирә. Конвертоплан, коптер, самолет җыелмасы, сәнәгать манипуляторы. Буларның барысы да чынлыкта 7 метрлы HD принтеры. Бүген алар фән геройлар территориясе дип исемләнгән күргәзмә экспонатлары. Экскурсия лаборатория белән танышудан башлана. Конкурста җиңүчеләр шулай ук Иннополис университетында бер атналык стажировкада үтә. Учитывая то, что это делается в команде, это действительно... Бу бик файдалы практикага ошаган. Чынлап та конкрет компанияларга бурычларны җиңеләйтергә булыша. Киләчәктә мин бу эшчәнлек белән шөгыльләнер идем. И делать роботов — это в принципе крайне интересное занятие. Кодлар язу, роботлар ясау бу нигездә бик кызыклы дәрес. Миңа бик ошый. Шуңа күрә минем монда укыйсым, тәҗрибә туплыйсым килә. Стажировка вакытында кызлар үзләре Иннополис университеты тәҗрибәләрендә дә катнашалар. Ребята попробуют. Тәҗрибәләрдә катнашучылар безнең тикшерүчеләр, уйлап табучылар җитәкчелегендә табибларның эшен җиңеләйтүче кораллар уйлап таба. Аларны гамәлгә куялар. Фәнни эшне кызыклы мәдәни ял итү программасы алыштыра. Аңа тау чаңгысы комплексында шөгыльләнү дә кертелгән. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.